Selam Sultan. Ruslan, Selam dostlar. Var mı neydi? Bir tapkıratın işlap motor edip fırını boşlanan yok. Selam dostlar. Sultan, nerse deymedim. Benim bugün ne bilesin diyecek kar. Ama. Көтеріңкі keyif өзімді қая қойырға да білген жоқ шуңа ышанып қисленіп жүрейдім әлі шуңа шыдарағында. Ellebilir, sigin haber var mı Ruslan? Elbette var. Bir kızık dostlar, sizin bilen bugün Ruslan hem Sultan bulaşakmız, hem bugün bizden bir kızıklı çıkarılış kütekibik. Hem biz topşuruğunu başlayız. Ruslan topşuru ahırın kütürge benim düzümlüğüm jetmeyim. Eytin nerse için bizim söyleşinde sen diktafonga yazırdan. Mine Şulpan, sen özün ayttın değil mi? Senin bilen işlev beyram oldu değil mi? Beyram günleri bizde nişik? Beyram günleri bizde yol. Biz senin bilen bugün topşuruğu düşürüyoruz. Bir geçtiğimiz demek bugün beyram hem demek bugün men beyramda yol item. Ssenariyini көзертіп шыққан болсаң, анда сенен алып барасың. Yok, nişiginde eminim işin beyram tügülme bugün. Bu yaran bitindi Ruslan. Шолпан, сен өзің сенің білен ішлеуіні бейрам деген әменің білен ішлеуіні түгіл. Тыңлап қарайсың ба? Yok, gerekmiyor. Шай оғаш. Тек сен бірде бір шылма достым. Кайфыңы түсірмесі үшін іш алдынан мен сенің кайфыңы бір ішлеп көтерем. Дұрысыраға көрсетіп. Маған сыздап қойғансыздар. Гүлназ бүгін бізні йога біле шығыленерге еретешек деп. Yok, ялғышасыз. Біз бүгін сіздің білен энергияны башқа асыл білен оларға айранырбыз. Әнешек екенін сіз қазір бик тизден білешексіз. Илюзә Шәвәлиева. Тумышы белән Саба районының Югары Шытсу авылыннан. КФУның Идарә иктисад һәм финанслар институтын һәм Халыкара мөнәсәбәтләр институтын тәмамлаган. Кадакка беренче тапкыр 2021 елда баса. Кадакка басу ул үз-үзеңне хәзерге мизгелдә тою диелсә. Хәзерге вакытта кадакка басу бик популяр. Син ничә уйлыйсың, бу нәрсә белән бәйле? Минем уйлавымча, хәзер күп кеше тиз генә үзенең хыялларын аштырырга тели. Һәм төрле традицион булмаган методларга да ирешә һәм алар аркылы үзенең хыялларын чынга ашырам дип шундый magic чиктер телиләр алар. Күпрәк шулай дип уйлыйм шуңа күрә. Кадакка бастыру белән син кайчан шөгыльләнә башладың? Нәрсә әйтәрде син? Минем дус кызларым сырый башладылар, Илюзә, әйдә, мине дә бастыр әле дип. То есть мин аларга әйтәм, әйдәгез, басып карыйк дип. Әмма кешенең тиешенчә кагыйдәләре булмагач, ул аңламый ничек дөрес басырга, кайсы вакытта ул чыга ала кадаклардан. Һәм шуңа күрә мин бу өлкәне күбрәк белә башладым. Башта үзем басып, аннан инде дус кызларымны бастырырга. Мин аларга башта өйрәтәм, ничек дөрес сулыш булырга тиеш, ничек ният әйтергә. Һәм аннары аларны инде шушы практикага кертеп җибәрәм. Басар алдыннан махсус нәрсәдер эшләргә кирәкме? Кодакка басканда иң мөһиме да үз халәтеңне белергә әлбәттә. Әгәр кешенең йөрәк авыртулары бар икән, давлениялары югары икән, мин аларга рөхсәт әйтмим. Һәм шулай ук кемнәрнең инде басасы килә, димәк, аннан карыйбыз. Алар нинди халәттә һәм нинди сорау белән киләләр. Һәм мине борчыган иң төп сорауларның берсе авыртам ул баска вакытта. Дөресен генә әйткәндә, әгәр дөрес сулыш белән син әзерләнеп бассаң, иң башта 1, 2, 3, 5 минут эчендә тән буенча нык җылылык китә һәм күпрәк эмоциялар чыга башлый. Әмма шул минут узып китүгә инде бөтен тән буенча тынычлык, шундый рәхәтлек һәм инде син басып торган бернинди авырту сизелми. Һәр кешенең авырту зоналары төрлечә билгеләнә һәм әлбәттә аны белеп карар өчен син үзең Басып карыйлар. басып карыйсың, әзерлексез, әмма басып карарга. Монда шундый күп кадаклар, һәм алар бик ошылмый хисап учлап та бик авыртадыр.
Әйе, бу чын кадаклар. Һәм алар бер тигезлектә булгач, аларның авыртулары инде аякларына тишмиләр. Барысы да яхшы, сез исән-сау буласыз. Ниндидер плюс бармы? Бу бер яктан кызык та, икенче яктан шундый куркыныч та. Менә мәсәлән, мин баса алырмын микән мондый кадаклар? Без синең белән тикшереп карый алабыз хәзер үк. Без синең белән хәзер басып карыйбыз, ничек булачак ул, син миңа кулларыңа куясың. Әйе. Һәм бөтен тәнеңдәге авырлыкны миңа басасы була. Һәм башта уң аяк белән басабыз. Аякны куйганда туп-туры итеп куярга кирәк. Кадакның кырыйларына түгел, уртасына, әлбәттә. Дөресен генә әйткәндә, миңа бик куркыныч. Кулларыңа, әйе. Сулыш аласың. Бәтләп киң сулыш. Башта уң аякны куябыз, аннан сул аякны куябыз. Миңа басасың. Булды бугай бу. Беләсезме, бу эмоциональ яктан бик нык әзер булырга кирәк моңа, чөнки барыбер авырту үзен бик әйбәт кенә сизгән дип әйтәм. Ләкин мин чынлап та бүген бөтен көнгә җитәрлек энергия тупладым дип уйлыйм. Син бик тырыш булдың. Сез дә бездән энергия туплагансыздыр дип уйлыйм. Ә хәзер инде без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Менә Шулпан уйлап торам да, әйме? Менә дуслар белән күрешү, синең белән эшләү, үзе бер бәйрәм бит инде, әйме? Әлбәттә инде, Руслан. Туктале. Син бүген эссе тимәдеңме? Син ортыгына әйбәт күренәсең. Сәер. Юк инде, Шулпан, менә бәйрәм дисең бит инде, әйме? Әлбәттә инде бәйрәмендә берендәшлек булырга мөмкин түгел. Булды. Туктале, син белән сөйләшкән диктофонга яздырдыңмы әллә? Нәрсә өчен? Миссиямның сырын ачам, әйме? Тик Нәрсә? тапшыру ахырында. Әлегә видео язмага тукталабыз. Без кызлар һәр вакытта да матурлыкка омтылабыз. Һөнәр сәхифәсенең бүгенге кунагыбыз да безгә кызларга һәр вакытта да матур булып калырга ярдәм итүче Камилә. Камилә Галиуллина, 18 яшь. Икътисадчыга укуга карамастан үзен әлеге өлкәдә таба. Һәр кеше үзен төрле юнәлештә сынап карарга тиеш дип саный Камилә. Димәк, без башларга әзерме? Әзер. Әзер менә безнең моделебез, име? Нәрсәдән без башлыйбыз гомумән? Беренчедән, макияж салыр алдыннан без битне әзерләргә тиешбез. Ул да булса тоник һәм крем. Монсы булды. Икенче эш булып нәрсә эшлибез? Хәзер без тон салабыз. Тон, киттек. Бөтен кремлы продуктлар безнең палитра аша салына. Хәзер без помала алабыз. Камила, менә гомумән бераз сөйләп китәләр, ничек син макияж ясаучы, бизәндерүче кеше булырга булдың дип әйтимме? Гомумән әлеге шөгыль белән ничек кызыксына башладың? Кечкенәдән үк әнинең косметикасын алып бизәнергә бик ярата идем. Әз генә үскәч бу кызыксынуым бер зур хыялга әйләнде. Һәм инде 19-нчы елда әз генә акча җыеп макияж курсларын үттем һәм шул хыялны чынга аштым. Аха, әйдә, хәзер минем чират җитте. Әйдә, әйдәгез, һәммә байтырабыз, име? Әйе.
сүт істейді. Біз аны күз қабағына сұлыбыз. Қазір әзгіне қорарақ тісіне алабыз. Хәм көзінің пұшмағына сүртіп қоябыз. Бүгінде көзіні ошырыш едендіңіз, деймі? Әйе. Әмді Камила ғылмен сөйлеп кетелімне сен бетелі бүгінгі күнде оқушы боларақтан оқисың біле, оқу білен әлігі ішшәнлікні алып бару сеңа ауыр ма? Нешік? Макияж менің үшін ол көбірек көңіл ішім. Шуңа көре икісінде жеңілік білен алып барам. Әміне ғылмен сенің заказларын көп мүле, макияж асарға кіш тілеушілер көп мі? Әлігі вақытта менің клиентлар баз бек зұр түгіл. Шуңа көре барысында әлгірем. Демек, сен әлі заказларын олай көп түгіл, сен клиентларını топлайсың өзіңе, ме? Әйе. Қазір біз бетке рельеф істейбіз, олда болса кіршен, скульптор, бетке ауысылы кіртәбіз, һәм енді ялтырауықлар істейбіз. Яқшы, үйде кеттік. Нағымен заказларың сенің шығымдарыңны қоплаймын, чүнки білгенімше бүгінгі күнде безенгіштер бик қимет. Әйе, бұл сыр түгіл. Косметика бик қиметлі әйбір. Қазір бәйлері тоғын да өсті, әмі барысы да оқлана. Күнде келешек кәміне ненде пландар? Сен регионалеш бойынша кетерге онымен қияланасың? Білгеніңше, әлігі вақытта мен студент. Управление персоналом юнәлішінде білім алам. Шуңа көре бұл екі хөнәрдә дә өзімні өстірәсім келе. Қазір көз үстіне әзігіне шулай ялтырауықлар салабыз. Һәм қазір енді біз кірфіклеріні бояшақпыз. Бұл бик жидді момент қазір. Қазір Мұны профессионалына ішлела менімше. көзлеріні осқа. Һәм біздің соңғы этап деп айтайын, ол да болса иренлеріне бұйып. Mesela şunday matur bizning makiyaj kelib chiqdi. Kishini bezendirish yengil ishlardan tug'il ekanini angladim. Kamilaga kelajakda shulay o'ng'ishlar tilayman. Ham bugunga shular edi. Xo'sh. Қазір нишләргә инде? Әле икенчесенә күчәргә бераз иртәрәк бугай. Элегрәк Руслан белән бәхәсләшеп вакыт бик тиз үтеп китә иде. Хәзер ул белән сөйләшми. Нишләргә икән инде? Руслан. Нишләргә икән инде? Ярар инде Шолпан, ярар. Сизәм, миннән башка авыр бара бугай. Эшләрең сиңа ярап булышам инде. Тапшыру беткәннән соң иркенләп ял итәрмен инде бәйрәм хөрмәте. Беләсең, Руслан, бер дә миңа авыр түгел. Үзеңә минем белән сөйләшмичә утырганда күңелсез булгандыр. Миңамы? Юк, мин интернеттан рәхәтләнеп видеолар, фотолар карап утырайым, бер дә күңелсез түгел. Хәзер бөтен кеше дә шулай. Теләгән әйберсен интернеттан таба да карый, бер көннәре буе сөйләшмичә утырган кинәр кешеләр белмәс бер. Шул кызыкмы инде кешенең экраннан аша күңел ачкан карап утырырга. Әлбәттә, үзеңә уңайлы урында, уңайлы вакытта, кайда нинди вакыйга барган карыйсың, төрле менә чараларны иркенләп телефоннан гына карап белә аласың. Эссе көнне, яңгырлы көнне чыгып, йөреп интегәсе дә юк.
Шулпан, Руслан, бер бик бигә. кызыклы чаралар яратсам, без хәзер берсенә барып кайтачакбыз. Һәм бер дә бер шылма энергияң сарыф ителмәячәк. Чөнки без аны экраннар аша карыйбыз. Нәкъ синең өчен, Руслан. Рәхмәт. Күптән мәгълүм факт, киләчәк IT өлкәсе һәм яшь амбициоз IT-шниклар кулында. Һәм бүген без алар белән бер дулкында булачакбыз. Бүген IT парк төбәсендә IT Meetup үтә. Бу мәгълүмати технологиялар өлкәсендә үзләрен гамәлгә ашыручы студентлар өчен тәҗрибә уртаклашу һәм белем алу мәйданчыгы. Әлеге чара яшьләрне инновациялар темасына формаль булмаган форматта белем бирү программасын тормышка ашыру юлы белән җәлеп итү. Шулай ук һөнәри файдалы күнекмәләр алу мөмкинлеге бирә. Чара Татарстан Республикасында цифрлаштыру елы кысаларында үткәрелә. Оештыручылар Татарстан Республикасының студентлар суперсервисы командасы. Мы обычные студенты в Республике Татарстан. Большинство из нас живет в городе Казани. И изначально тема метапа – это та история, которую проводят крупные компании, общаясь непосредственно со своими пользователями, заинтересованными лицами и просто даже внутри компании. А суть метапа в том, что спикерами выступают как раз те люди, которые являются непосредственными разработчиками в коллективе, дизайнерами, в таком вот примерно формате. То есть рабочие люди, которые есть в коллективе. И, соответственно, наша история в том, что мы решили провести такую первую историю именно для студентов Республики Татарстан. Чараның төп максаты яшьләрне инновациялар темасына студенттан студентка форматында формаль булмаган белем бирү программасын гамәлгә ашыру. Биредә яшьләр мобиль кушымта ясарга өйрәнәчәк. Чараның программасы шактый киң, чөнки ул кушымталарны эшләүгә, аларның дизайнына һәм алга таба тестлаштыруга багышланган кайбер мәсьәләләрне үз эченә ала. Безнең чарада катнашыр өчен безнең сайтта заявка калдырырга кирәк иде. Безнең катнашучылар күбесенчә IT специалистлар белән бик якын йөрмиләр. Алар күбесенчә кызыксына башлыйлар. Чөнки алар беренче, икенче, өченче курс балалары. Сез безнең темаларны тыңлап, төрле темаларга керәсез дә, аңлыйсыз и шуның буенча үзегезнең проектыгызны башлый аласыз. Метапның партнерлары Татарстан Республикасы Дәүләт идарәсенең цифрлы үсеше мәгълүмати технологиялар һәм элемтә министрлыгы, IT Парк Технопаркы, Headliner Татарстан Республикасы Дәүләт идарәсенең цифрлы үсеше мәгълүмати технологиялар һәм элемтә министры Айрат Хайруллин. Мы видим, что большой интерес у студентов, тех, кто даже не учится по IT-специальности, вообще заниматься технологическим предпринимательством. И IT-индустрия позволяет это очень легко делать, потому что тебе требуется хорошее знание, ноутбук, интернет, и все, ты уже можешь, собственно говоря, приступать к созданию технологического бизнеса. И в год цифровизации Республики Татарстан у нас есть широкая программа как для школьников, как для студентов. У нас большая работа проводится по цифровизации государственных услуг, развитию мобильной связи. И мы видим, что большой интерес стороны молодых предпринимателей, которые придут, собственно говоря, организовывать свои стартапы, организовывать свои встречи, да просто общаться с друг другом. Я уверен, что даже сегодня студенты, которые сюда пришли, они просто друг с другом познакомятся. В IT-тусовке вот эта возможность задать вопрос, встретиться, найти наставника, ментора, может быть, даже потенциального инвестора очень хорошо ценится. Минем кебек IT өлкәсе белән кызыксынып киткәнсез икән, хәзер барысы да гади икәнен аңлыйсыз. Бары тик кирәкле вакытта, кирәкле урынга килүдә җитә. Мәсәлән, менә шушындый чараларга Менә Руслан, әле ярый бүгенге чыгарышны минем белән алып барырга булдың. Күпме кызыклы видеозны күрми калыр идең? Шулай Шулпан. Тик дөресен әйткәндә, бәйрәмнәрдә рәсми ял итүне мин уйлап чыгармадым. Менә бәйрәм көннәрендә кешеләр ял иткәндә бөтен эшләрен ташлап, уйларын бушатып, иркенләп ял итеп хәл җыярга тиешләр. Белмим, Руслан, миңа мондый көн ошамый. Минемчә, һәр көн нәрсәдер алып килергә тиеш. Менә без бүген синең белән кайда гына булмадык, нәрсә генә эшләмәдек. Бариста, студентлар белән очрашу, наркотикка басу һәм әлдә миңа ничектер аз кебек тоела. Шулпан,
сен вакыты белән мәңгелек двигатель белән көрәшәсең шикелле. Ярар. Әйдә, бәхәсебезне туктатыйк, без бәхәсләшә башласак җыракка китә. Киләсе видеозга тукталыйк. Ничек уйлыйсыз? Мине Тукай командасын алырлар микән? Алмаслар шул. Анда бераз гына булса да профессионал булу кирәк. Кемнәр соң ул Тукай командасының вәкилләре? Алар нәрсә белән шөгыльләнәләр? Бу сорауларга җавапны без сезнең белән бүген бергәләп эзләрбез һәм тулысынча музыка дөньясына чумарбыз. Яшьләргә сәләтләрен үстерү өчен нинди генә проектлар юк. Иң мөһиме теләк һәм мөмкинлекләр булу. Шундай проектларның берсе белән бүген якыннанрак танышырбыз. Тукай командасы 2021 елда сәләтле яшьләрне барлау һәм аларның сәләтләрен үстерү максаты белән оешкан коллектив. Сам я родом из Тукаевского района, и Инсаф Ганимбаев как-то в летней смене созвездия начал называть меня Тукай. Вот, и как бы я был не против вроде, а потом, когда только создавалась группа, я вспомнил про Инсафа и решил назвать Тукай команда. Изначально должна была быть называться команда, но потом в сборе, когда мы начали набирать вокалистов, оркестр, мы назвали Тукай Мама. То есть мам — это песня, все, то есть вот что-то связано с этим. И от этого пошла музыкальная команда Тукай Мама. Коллектив җырчыларны һәм музыка уенкыраларында уйнаучы егет-кызларны берләштерә. Хәзерге вакытта коллективта 32 егет һәм кыз шөгыльләнә. Аларның 17се җырчы. Биредә булган һәркем сайлап алу турлары аша узган. В нашем оркестре играют на разных музыкальных инструментах такого небольшого симфонического состава. На протяжении нескольких месяцев мы плодотворно готовились, к нам приезжали солисты из районов. Репертуар у нас исключительно национальный, то есть это народные песни, татарская классика. И даже произведения, которые никто никогда не слышал. Оркестр алдында партитураларны дөрес башкару максаты тора. Ләкин бу бердән-бер бурыч түгел. Чөнки аннан тышәле җырчылар белән бер дулкында да булырга кирәк. Башкаручылар өчен дә оркестр белән чыгыш ясау аеруча җаваплы эш. Чөнки монда музыканы бик әйбәт сизәргә кирәк. Оркестр белән чыгыш ул гомумән бүтән ниндидер эмоциялар. Чөнки оркестрны син ишетергә тиеш, оркестр син ишетергә тиеш. 100 тапкырга авыррак ул. Ләкин рәхәте күбрәк. Тукай командасы әле яшь булса да, бу егет-кызларның киләчәге якты булуга шикләр юк. Күп кырлы репертуар, сәләтле яшьләр һәм тәҗрибәле укытучылар, кыскасы, барысы да югары дәрәҗәдә. Димәк, командага уңышлар гына телисе кала. Әлеге яшьләрнең иҗат юлы башлана гына. Шуңа күрә без аларга чын күңелдән уңышлар телик. Ә менә безнең тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Шуңа күрә безнең белән калыгыз. Руслан, беләсеңме, синең белән алып бару минем өчен дә бит бәйрәм кебек. Чулпан, син дә нәрсә ял итмәкче буласың әле, а? Тапшыру ахырына якынлашты бит инде, мәгънәсе калмады. Юк инде, Руслан, нәкърат. Синең кебек профессиональ алып баручы белән минем эфирда заграк буласым килә. Шуңа күрә бәлки тагын берәр видеозны карап торыр вакыт бар бит. Чулпан, җыл сүзләрең өчен рәхмәт инде, әйме? Тик безнең вакытыбыз чикле. Сиңа ирек биргән булсаң, син инде төнгә кадәр видеозлар карарга әзерсең. Ә бүгенгә тапшыру инде ахырына якынлашты. Сөйдә инде, Айса, киләсе атна кадәр саблашабыз. Дуслар, бүген сезнең белән эфирда Чулпан һәм Руслан идек. Озак саубашабыз, киләсе атнада шушы урында шул вакытта күрешкәнчә кадәр. Хош-хош. Хош-хош.